специального операцияда улыбыз булып кайтты. Хәзерлесек вакытта отпускыда. Хезмәт итте, Чечнянең башыннан алып ахырына хәтле Чечнядә булды. Шулай итеп инде матур гына тормыш кырып, иләнеп, балалары булып, 2 кызыбыз бар. Яшәп торганда бу афәт килеп чыкты. Бу афәт бик күп кешеләрнең, бик күп аналарның, бик күп тормыш иптәшләренең, бик күп балаларның яшен кыйды. Кескене октябрь айында, кескене октябрь башлары булгандыр, менә урталары булгандыр. Әйе, без бакчада звонок телефонга. Әни сез кая? Бакчада. Әни бүген озак тормагыз, туры кайтыгыз безгә. Ярар. Нәрсә булды? Бер нәрсә булмады, плов пешерәм. Шул плов ашарга утырдык та, матур иттереп ашадык та. Ярар, рәхмәт дип китәргә генә тотынабыз. Туктагыз әле, тукта, сүзем бар ди. Мин әйтәм, нинди сүз тагын? Ашадык бит инде. Әни, иртәгә мин китәм Украинага. Иртәнге җирдә безнең сбор. Бер атна без әзерләнәбез. Аннанча ул кирип, обитларга кирип, яни сүзидәме дип сорыйды. Нишләп йөрисез үзеңнән? Эштә түгел. Эш сызлаган иде, тишемне алдырдым. Ул мин годен дигән справкалар алып, медицинский справкалар алып йөргән икән. Шуңа әзерләнгән. Шулай итеп, октябрь ахырында китеп барды. Бер атнадан соң иртәнге сәгать 5-тә без аны озатып җибәрдек. Эш автобусга утырып, эш автобус шыгрым киялеп, ул автобуслар буенча восьмерка ясап укып, елап, сырыйм Аллаһ Тәгаләдән. Раббым Аллам, бу афәтне туктатучы үзең генә бер кемдә туктата алмый. Менә ничек эш автобусга киялеп утырып китәләр шушы балаларыбыз. Шулай утырып исән сау булып кайтарда. Син моны эшлисең, бүтән кеше эшли алмый Аллаһ Тәгаләм. Дип елап озаттым шул автобусларны. Эдуардым кайткач әйтә, әни ди. Bütün neler командирлар шаккатты ди. Әлегә хәтле булган барган ниләр инде группалар. Үлемнәр дөнья хәтле булган. Бусында ник берсе үлсен ди. Әни, син сорадың моны шулай ди. Улым, мин әйтәм, мин генә сорамаганмындыр инде аны. Аны bütün әниләр сорагандыр инде. Диеп шулай итеп, элхамдүлиллаһи раббил галәмин, исән сау кайтты балабыз. Аллаһ Тәгаләм бу афәтләрне туктатсаң, бәлки бүтән бармаслар иде балаларыбыз. Бу афәтләр тукталып, шул солдатларыбыз, егетләребез, балаларыбыз семьяларына, гаиләләренә әйләнеп кайтып, балаларын исән саулык, сәламәтлек белән үстереп, рәхәтләрендә, бәрәкәтләрендә күреп яшәп, Раббым шушындый матур вакытларда, шушындый матур дөньяда нәрсә генә юк. Бер нәрсәгә бер тилмерә торган түгел. Кибеткә керсәң әйләнеп чыгып булмый, нәрсә теләсәң шуны аласың. Менә шул афәт bütün нәрсәнең ямен бетерде.